Асылыш, 19-нчы бүлек. Бынан һуң мин күктән өндәшкән бик зур халык төркеменән сыккандай көчле тавыш ишеттем. Тавыш былай тине: Раббыны мактагыз. Кутылуу да, дан да, кудрәт тә Аллабызныкы. Уның хөкемдәре хак һәм гадел. Чөнки ул үзенең фәхишлеге менән йөрде бозыклыкка килтергән бөек фәхишәне хөкем итте һәм үз кулдарының каны өчен унан үз алды. Бынан һуң күктән янә Раббыны мактагыз дип әйтелде. Фәхишәнең януынан сыккан төтен мәңгенән мәңгегә күтәрелә. Шул вакыт 24 ак сакал һәм 4 янияһе йөз түбән капланып Амин. Раббыны мактагыз. дип тәхеттә ултырусы Аллага баш иделәр. Тәхеттән былай дип өндәшкән тавыш килде: Алланың бөтен кулдары, унан куркусылар, ябайлар һәм бөйектәр, Аллабызны мактагыз. Мин бик күп халыктан сыккан кебек, шарлавык тавышлай, көчле күк күкрәвендәй тавыш ишеттем. Ул былай тине: Раббыны мактагыз. Сикһез кудрәт ияһе Раббы Аллабыз батшалык итә башланы. Куанайык һәм шатланайык. Уга дан йырлайык. Бәрәстең туе килде. Уның кәләше әзерләнеп бетте. Кәләшкә киер өчен ялтырап торган нәфис ак етен тукыманан таза кием бирелде. Ак етен изге кешеләрнең тәкъвә эшләре ул. Фәрештә миңа былай тине: Язып куй. Бәрәстең туй мәҗлесенә сакырылгандар бәхетле. Тагы былай тине: Был хүзләр Алланың хак хүзләре. Шунан һуң мин баш эйер өчен уның аяктарына егылдым. Әмма ул миңа былай тине: Кара уны, улай эшләмә. Мин һинең һәм Гайса тураһында шаһитлык кылган имандаштарыңдың хезмәттәше. Аллага башый. Гайса хакындагы шаһитлык Алла хәбәрен игълан итүчеләрне рухландыра бит. Мин күктең асылуын күрдем. Унда ак ат бар ине. Һәм уның өстендәге һыбайлыһын тогыры һәм хак дип атайдар ине. Уның хөкем итүе һәм хугыш алып баруы гадел. Уның күзләре ут ялкыны кебек, ә башында бик күп таждар. Уга үзенән башка бер кем белмәй торган исем язылган. Ул канга баткан кием кигән һәм уның исеме Аллаһ үзе. Уның артыннан ак аттарга атланган, ак, таза, нәфис етендән кием кигән күк гаскәрләре ияргән. Уның авызынан халыктарга хугыр өчен үткер кылыч сыгып тора. Һәм улар өстенән тимер таяк менән ул үзе хакимлык итәсәк. Ул сикһез кудрәт ияһе Алланың ярһаулы нәфрәт шарабын әзерләп, изгестә йөзем идәсәк. Уның киемендә һәм янбашында Батшаларның батшаһы һәм хакимдарның хакимы дигән исем язылган. Шунан һуң мин кояшта торучы бер фәрештәне күрдем. Ул күк йөзе буйлап осылсы бөтен коштарга мөрәҗәгать итеп, көчле тавыш менән кычкырды: Осып килегез. Алланың бөек мәҗлесенә йыелыгыз. Батшаларның һәм гаскәр башлыкларының, көчлеләрнең, аттарның һәм уларның һабайлыларының мәйеттәрен, бөтен иреклеләрнең дә, кылдарның да, ябай кешеләрнең дә, бөектәрнең дә мәйеттәрен ашагыз. Шунда мин януарды, ердәге батшаларды һәм уларның гаскәрләрен атта ултырусыга һәм уның гаскәренә каршы хугышырга дип йыелгандарын күрдем. Ә януар һәм уның исеменән мөгъҗизалар күрһәткән ялган пайгамбар кулга алынды. Был ялган пайгамбар януар тамгаһын кабул иткәндәрде. Уның ханына табынучыларды мөгъҗизалар ярдәмендә алдагайны. Улар икеһе лә янып торган күкертле күлгә тере көе ыргытылды. Ә калгандары атта ултырусының авызынан сыгып торган кылыч менән үлтерелде. Һәм барлык коштар уларның мәетен ашап туенды.